Қойнар сәлем, құрметті телевизор қараушы достарымыз. Пламенный привет вам, дорогие друзья. Нешесі графиня, татар тілін ұмытпаңдар. Мен ұмытпадым, Бразил. Әмін сен бүгін біздің нендей темаға сөйлесуімізді ұмытқансың ақыры. Ә, хит парады біз қатнасушыларының нендей тілдер білу тұрғында сұрашқан едік шу. Әйе. Сол шуға көре екі тілді сәлемлеп тапшыруымызға старт береміз. Студияда Разил Камалов һәм Рафина Ғаниуллина, башлайбыз. Жырлы ғайлы Ризат һәм Зинера Рамазановлар хит парадтан түшіп қалалар. Ә біз исә сізгә оңышлар тіләп, тілейбіғызына искә түшіріп алайық әлі. Айтып келем ауылыма, қаршы ала күл бойлары, балық тұтып ойнап өскен, енішләрі елғалары. Премьераны сәлемләргә мин әзер. Мин дә әзер. Шулай булгач, каршы алабыз. Yaşa duymadım.
Азат Фазлыевны каршы алыйк. Азат шулай ук үзе өчен телләр өйрәнә икән бит. Әйе, якын киләчәктә бәлки аның чит телдә дә җырлавын ишетербез. Булырга мөмкин, әлегә татар телендә башкару белән чикләнәк. Каршы алыгыз, Азат Фазлыев. Таңсылу татар телендә матур итеп сөйләшсә дә, чит тел телләрендә матур җырлар җырлый. Әйе, шулай булгач, берничә тел белә яшәрче кыз. Иң яратканы әлбәттә татар теле. Ә хәзер Таңсылуның матурлык җырына төшерелгән клибын карабызык. Сүзіңдә яралған матурлықтан
балқыр. Резил, мына миңа Зарина Хассаншинаның жауабы бик ошады. Нәрсе деп айттың ул? Хәзерге вакытта Аллага шөкер, үземнең туган телемдә рәхәтләнеп авыз тутырып сөйләшүемә шатланам, чөнки күбебез үз телебездә сөйләшергә ояламы, белмиме, ләкин бу кызганыч күренеш. Чит телләргә килгәндә мин инглиз теле курсларына йөрим, әзмәс сөйләштергәлем дә шунда, һәм тагын бер хыялларымның берсе төрек телен өйрәнү ди. О, үйрәнәшәксең Зарина, син булдырасың, уңышлар сиңа. Қара жимішім, бәлкі бұл сұры күздерден біраз арынып, біра қоя ял етірге барырмыз. Бік барыр едік тә, бік қызып-қызып іші тұрған вағыт бет. Ләкін, мен сеңа бір әйбір тәғдім етем. Зәйтүн салонына барып, спа һәм спорт кеңлегінде ял етіп қайт әлі.
Мен бит білем бұ жерні, құрметлі гүзел затлар, бұйығыз дифа, орқағыз түз болсын десегіз, функционал хам физик күшігізіні орттырға тілесегіз, сізге ердемге 13 фитнес юнәліші тәғдім етілі. Біргәліп барып қойтайға әлі. Қарасағыз мина, кеш бересіз жаныма, Қошылығыз жырларға, көмегіз алқышларға. Әйде, әйде қалышма, қошыл әйде жырларға, Шәп кәйіп дұз туғанға, бірге-бірге болғанда. Бір, ике, үш, әйде башлайық ике біз, Сенде менде олда, әйде бірге-бірге бейбіз. Бір, ике, үш, әйде башлайық ике біз, Сенде менде олда, әйде бірге-бірге бейбіз. Шираттағы қотнашушыбыз Рафис Калимулин. Рафис бик күплер кебігік русхан татар тілерінде сүйлеші. Фикерін ішіттік, клибін да қорап ұзығынды. Иқтибарларыны экранларға юнәлтек әлі. Жерде берілген ғымырылар Ясыларда, жайларда, күзлерді Мәңгілік түгілер, түгілер
شاشكا كملا يا رب يا شاسان بوجير ده غمر لربا خد كترنا يا نمشي توزا مزبويرة سيسس يا شمس بوكونا بخد لب بولرغا بوجير ده بركوشا ناسن تويل يا نمشي توزا مزبويرة سيسس يا شمس بوكونا بخد لب بولرغا بوجير ده بركوشا ناسن تويل بخد لب بولرغا بوجير ده بركوشا ناسن تويل Ширатта Рамил Рамиля Хайреддиновлар. О, Разил, әсен біләсің балар неше тіл білелер? Юқ шул айтәлі. Рамиля 3 тіл білсе, Рамил 5 тілні біле екен. Татар, рус, инглиз, ғарәп һәм түрік тілләре. Вәт әфәрін, енді сіз сұқланабыз, клипіңізді қушып жіберәбіз. Лилия Ишимьярова шулай ук бик күп телләр белә икән. Әйе шул, башкорт теле, татар теле, рус теле. Әле бит итальян телен белә ул Рәзил. Мәктәптә укыган буенча немец телендә аңлый. Оо, телләр белгеше икән Лилия ханым. Әйе шул, әйдә хәзер аның клибында карап китик инде. Син балам, мин бит һаман янам.
Еракларда синнән булып та Әти әни китте дип туган яктан Эзләреңне беру сутма Әти әни китте дип туган яктан Эзләреңне Кайгын болса сизмес, шатлыгыңны бөлемес. Дос, дос түгел, достың болып та. Сиңа кеңеш иткен, сине кеше иткен. Яхшы досларыңны онытма. Сиңа кеңеш иткен, сине кеше Дусларыңны онытма Қойшап яқын туған, ерап туған көбі Күршігіне бірге Алларында ишек алларында күтмейінден кей юқ енді Сағынырға қалды ғымірім ойларына Әңкей сені әңкейімлі Дуслар, халықара татар жыры фестивалі биыл да үш шәһәрдәге тамашачыларны сыйындыра. Қазан, Уфа, Мәскәү тамашачылары, сезне концертларға шақырабыз. Тулырақ мәгълүмәт біздің социаль шелтәрләрдә. Ашылды Синең қолыңда тартма Әм ойларың ғоталды Қой бақыт жылай бола Әйе Ойыннан ұймақ шыға Әйе Мәхәбәттік уақытқа Әйе Іште бойсынырға тілемей Берде Яшисен сулейсан Тирен сулыш колоп Дешмисен хуйнейсан Сыюынын кылып Эбит син олейсан Эйе, эйе, эйе Сыюсіз олейсан Яши олмейсан Юрак үтмеде Эйе Эйе Эйе
yozilgan asar o'qinla xudo bilan Tavshalgan qog'oz bitlar naqsini tasvir ite Qoy vaqt shulay bo'la ayye O'yindan o'ymoqchiga ayye Mahabbatik vaqtqa Ishta boysunara bilami birde Yashisin sulisin diren solish qolib Dashmisin oynisin suyumimning kuni Ebit sin onlisin ey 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 Suyusiz onlisin yashay olmasin Yashisin sulisin diren solish qolib Dashmisin oynisin Алдағы қатнашушыбыз білесіз мен неше тіл біле? Татар тілі, инглиз тілі, латыш тілі, рус тілі, итальян тілі. Әфәрин, шулай ма? Лилиана Ғазизова турында сөйлейбіз біз. Да, Лилиана қарап сұқланасы ғана қалды. Клипінде қарап сұқланырлығын көзлеп алайық әлі. Барам Бойсындырып Қия ташны Қылыш кесмес Күзлер тимес Ғарыр татып Ғазиз башны Барам-барам Йылар бұйлап Йүрегімде Йоқты бақыш Барам-барам Таңларымда Бәхет юра Para.
Алия Мубаракова, шираттағы қатнашушыбыз. Ұлшылай көп тілдер білер әзей. Сұрап шығар әлі, Рафина? Татар һәм рус тілдері, инглес тілі, һәм біраз ғына немец тілі. Әффәрин, Алия. Мұндай білімлерің алға таба көбейіп тұрсын деп клибіңні қорғап шебіз. Сағынудан сарғаюдан көңілдеріміз өлгәш Инар Гилманшин дәвам итә хит парадыбызны. Йә, Рәзил, белсәң син генә беләсең инде. Нинди телләрдә сөйләшә Илнар? Әлбәттә инде татар һәм рус телләре. Татар телендә сөйләшеп кенә калмый, әле матур итеп җырлый да. Килешәм, Илнар Братның клибын сезгә дә тәкъдим итәбез. Белән күптән инде сыналган Озак еллар, елларга ул сузылган Кай китте? Якты хисләр, хыялларга уралган Безнең өчен күрешү бәйрәм булган Шын дуслар янда булганда, хәлләрең белеп торганда Уртак итеп шатлыкларны, яшәү бәхет бу дөньяда Чын дуслар янда булғанда
ярдам иту кирәк тә барып күрү нинди бәхет ул тату гаилә булып бергә бергә кунакларга йөрешү сен дуслар янда булганда хәлләрең белеп торганда уртак итеп шатлыкларны яшәү бәхет бу дөньяда сен дуслар янда булганда хәлләрең куйган максатларга жетербез Алла бирса бергә юллар үтәрбез безнең дуслык шын егетләр дуслыгы кирәк чакта сүзебезне әйтербез шын дуслар янда булганда хәлләрен белеп торганда уртак итеп шатлыкларны яшәү бәхет бу дөньяда шын дуслар янда булганда Ләрен белеп торганда, уртак итеп шатлыкларны, яшәү бәхет бу дөньяда. Яңа Йылдыз 3 проекты инде телеэкраннарда. Кайсы башкаручы төшүп калыр? Кимнәр ярым финалга, ә кимнәр финалга узар? Бу хакта ТНТВ каналын карап барып ачыклый аласыз. Шыннан кышын таян Татар илле күгендә йолдыз булып ян Ә бәлки күңелендә Сөяргә иң кайнар теләк Синең турында күбрәк белергә Hey, Potter, listen. Tell me.
Баянуфлар ғайласына келгенде, Алмас өзі татар һәм рус телләрен белә, әменә Зүлфирә шуңа өстәп, әле бераз итальян телендә маташтыра икән. Кызық. Әле алга таба телләр өйрәнү бар аларның хыялларында. Хыялларыгыз, максатларыгыз шынга ашып барсын. Ә бүген исә сезне бер баскыч өскә күтәрелүегез белән котлыйбыз. Ул болытлар хәзер юктыр инде. Юктыр нәкмин карап ятканы. Бала чакның хыяллары төсле зәңгәр күктән болыт акканын бармы синең карап ятканың? Ә минем бар. Браво! Алмаз бигрәк романтик инде син. Карагыз әле дөрестән дә, элек кешеләр шушылай торып капка каршында сөйләшеп утырганнар дип әйтәләр. Дип әйтәләр ди. Мин күрдем ул вакытларны. Мин бит синнән 10 яшка зуррак. Алайсам сезгә тигез катлап теләп булмый икән инде. Шыннан да без картайгач тен ниндирәк булырбыз микән ул? Нормальный булырбыз. Әнә, Генабый Фуллерападан 10 яшка зуррак. Бер дигән яшәп әйтә ул. Янарында ул булганда ялгына. Янарында ул булганда Кая минем? Күзлегем. Гена, күзлегем кайда минем? Эй, мында икән бит күзлегем. Мен сиңа машина табып куярга кушкан идем, фотосессияга. Таптыңмы? Әйе. Тешләремне гел яхшыга юраучы Мин бәхетле гади сүздән шулгына Андый сүзләр әйтә ала улгына Улгына Яннарымда ул булганда ялгына Үзгәрмичә шундый булып калгына Яннарымда ул булганда ялгына Үзгәрмичә шундый булып калгына Яннарымда ул Сүздән күңелемне аңлый ул Йөрәгенә һичбер яра салмый ул Әйтерсең лә без калышкан күптәннән Без бәхетле бәхет безне көткәннән Көткәннән Яннарымда ул булганда ялгына Үзгәрмичә шундый булып калгына Яннарымда ул булганда ялгына Үзгәрмичә шундый Бары тик берничә минутта. Без, сез, барыбыз да. Абсолют хитны билгеләячәкбез. Бары тик бераз гына сабырлык. Санамаш
ғымыр минутларын біз бит әлі яшәп туймадық санама шүкәкік ғымыр минутларын біз бит әлі яшәп туймадық
Рафина, әйдә сана, хәзер Артур Хайруллинның ничә тел белгәнен әйтәм. Так, әйдә. Беренчедән, әлбәттә татар теле, аннары рус теле, шулай ук инглиз теле, буларга өстәп француз теле дә әле. О, булды туктар әзел. Бу исемлек бик зурга охшап тора. Санаганчы Артурның клибын карыйм мин. Син генә түгел, барыбыз да карыйбыз инде, ихтибар экраннарга. Вакытка карасак, тапшырыбыз узып та киткән икән бит. Без Рәзил Камалов һәм Рафина Ганиуллина сезнең белән саубуллашабыз. Исәнлектә күрешүләр насыйп булсын. Пока-пока.